Xayrlı gün Oqsharlaq o'quvchilar. Mana mening qo'limda Oqsharlaqning 39-soni. U bizning 2-oktyabrda dunyo ko'rdi. Shunday bik motor bo'lib chiqdi u bizning. Bilmayman, әллә тышлыгында Марат Яруллин булгангамы. Мен аның белән интервьюны бик зак эшли алмыйча йөрдем. Дөресрәк инде үзе бик ялындырып кына, шулай бер ел көттереп кенә килеп җитте. Кайчан өйләнергә җыена, кемгә? Ансы инде монда сөйләп тормыйм, укыган кеше үзе белә. Аңа бит инде хәзер 31 яшь, пара Марат, пара. Менә карап торам, Оqsharlaqның тышлыгы бик шундый матур һәм темалар төрлелеге белән җәлеп итеп тора. Монда карбызлар да бар, театр да бар, проблемный материал да чыккан. Безнең журналистлар инде халык өчен чын-чынлап хезмәт куя. Сәламәтлек темасы бездә һәр вакыт яктыртыла һәм көз көне дә аллергия булырга мөмкин икән. Мин моны белмидерим. Хәтта куелган яфракларда аллергия китереп чыгара дигән темага безнең Румия бик яхшы әңгәмә эшләгән. Туган тумайча дигән спектакльне караган кешеләр булса, беләләрдер инде. Бу спектакльнең нинди икәнлеген Нәзилә Хуҗина бик тәфсилләп, тәмләп шушы спектакль турында язган. Иң артта инде без әйтмәдек рубрикасы, белмим, мин ул рубриканы бик яратам. Менә шушы без әйтмәдекне карасагыз, бөтен артистлар тормышыннан бөтен яңалыкны белеп торачаксыз инде. Тагын шуны әйтергә оныткан, безнең 4-октябрьдән алып 14-нә кадәр язылу декадасы башланды һәм менә шушы вакыт эчендә сез Оqsharlaqка ташлама белән язылып кала аласыз. Оqsharlaqны укыгыз, Оqsharlaqны укыган кеше бөтен әйберне белеп тора.